Адам белән һава тапшыруында Диләрә һәм Рөстәм Вәлиевләр гаиләсе. Татарстанның халык артисты Рөстәм Вәлиев Россиянең иң танылган 10 гармончысы исемлегендә. Шуның өстенә ул әле җырлар да яза. Ул бармаган чит ил, ул уйнамаган сәхнә алдың икән. Рөстәм абый, сез йөрмәгән чит ил, сез уйнамаган сәхнә калдымы икән? Соңгы араларда кайларда булдыгыз? Соңгы мына 2 атна элек кенә Берлинда булдым. Анда бик зур күргәзмә булды. Бөтен дөнья күргәзмәсе туризм буенча. Шунда 3 көн уйнарга туры килде. Анда үзебезнең павильон Татарстаннан. Шунда инде күп кенә кешеләр керәләр. И миллекне шунда ясар өчен инде мин итальян гармонда уйнадым. Хәзер бит инде сез беләсез, күп кенә илләрдә сабан туйларыбыз уза. 2 ел элек Америкада булдык, Сан-Франциско шәһәрендә сабан туйга. 3 ел элек Китайда булырга туры килде. 2 мәртәбә менә Прагада үткәрделәр сабан туй татарлар. Мин бит инде шушы кичкенә гармоннарда уйныйм, милли уен коралында уйнагач, монда тел кирәкми. Бөтен милләт аңлый бу сәнгатьне. Кине бөтен кеше дә аңлый. Кине аңлыйлар, Рөстәм абый, чит илләрдә уйнау белән бездә Татарстанда уйнауның аермасы бармы? Тамашачы аерыламы? Аермасы бар. Аны бездә ничектер халык карый туеп беткән шикелле. Шушы гармон белән уйныйсың да инде. Моны чит илдә концертта уйныйсың. Аннары концерттан соң тагын уйнаталар. Килеп гармоннарны тотып карыйлар, фотога төшәләр. Моны шуның белән аерылып тора. Тамашачы. Сусаган инде алар. Шул. Алар өчен бик кызык ул. Рөстәм абый, соң сез гел гастрольләрдә йөргәч, өйгә вакыты кыскаламысың? Ләйлә беләсең, элек моны без бик күп йөри идек. Казакстан, Үзбекстаннарга айлар буе йөри идек. Аннары авылларга чыга идек. 27 концерт план иде. Элек шулай иде. Хәзер алай без гастрольләргә закка чыга алмыйбыз. Барсак та барып кына кайтабыз. Тик бардык шул ук Себергә анда берничә көнгә кайттык. Өйдә булганда нишлисез? Өйдә бик күп кенә мин запислар эшлим. Моны Аллага шөкер 19 диск чыгардым. Үзебезнең милли уен кораллары белән, этик бию көйләре, этик татар уен кораллары, анда вальслар, авыл көйләре, аннары караокелар, баянга кушылып җырла дигән инде шундыйлар. Рөстәм абый ул бик җайлы кеше. Ул өйдә дә шундыймы? Өйдә дә шулай, бик йомшак, бик җайлы ул. Аның белән һәрвакыт сөйләшергә була, уртак сүз табарга була. Беркайчан ул проблема тудырмый, кычкырмый, тавышын күтәрми. Беркайчан менә 20 ел бит инде без аның белән бергә яшибез. 21 ел китте. Беркайчан тавышланышканыбыз юк дисәм дә менә дөрес булыр. Беркайчан тавыш күтәрим, беркайчан миннән сүз ишеткәнем юк. Менә бик җайлы, бик рәхәт кеше ул. Аның белән яшәргә рәхәт. Җиңел. Хатыныгыз нәрсә белән шөгыльләнә? Хатыным минем медицинский институт бетерде. Медицина буенча эшләйде. Без аның белән таныштык ничек. Медицинский институтны бетерде дә, элек бит моны институтны бетергәч эшкә ибәрәләр. 3 ел отработка дип атала инде урысча әйткәндә. Аны ибәрәләр Самарага. Ул вакытта Куйбышев шәһәре иде. Мин бит Самарадан, сез беләсез.
Şuna göre anda bir ansambl var, yalkınlı yaşlık. Olan da büyütü gerekene yeriydi. Şunda birinci mertebe anı şunda gördüm men. Yazmışlay doğru getirdi buna. Bir körede gaşık buldum. Buna indi 20 yıl bir yatırabız. Ауыл гел гастрольлерде йөргәндә сезгә авыр булмадымы соң? Әле бит балалар да кичкенә, аларны карарга кирәк булгандыр. Ну, ул вакытта авыр вакытлар булгандыр инде. Biz бит әле өйләнешкәчтә 8 ел айрым дигәндәй, икебез ике шәһәрдә яшәдек. Мин Чаллыда яшәдем, ул Казанда яшәде. Шулай гастрольләрдән кайткач, ул Чаллыга кайта иде. Аннан соң тагын инде гастрольгә китәсе булгач Казанга китеп, мин инде буш вакытларда шулай Казанга килеп, шулай кунакка ирешкән кебек кенә яшәдек без 8 ел. Шул фатир булмау аркасында инде. Авыр чаклар булгандыр инде ул вакытта. Ну, минем әнием ярдәм итте балаларны үстерешергә. Бик зур рәхмәт аңа. Хәзер инде җиңел балалар үсте, тормыш җайланды. Торырга җир бар. Фатирыбыз бар, дөнья түгәрәкләнде. Мин нәкъ менә сорамакчы идем. Элек яшәү җиңелрәк идеме, әллә хәзерме? Хәзер электә хәзердә бер төрледер инде, белмим, мөнәсәбәтләр бер төрле үк. Яшәү шартлары менә шул фатир буенча инде яшәү шартлары хәзер рәхәтрәк инде. Ә менә сез балаларыгызның да музыкант булуын теләр идегезме? Дөресен әйткәндә, теләмәс идем. Замана башка хәзер. Балаларым музыка мәктәбен малай бетерде, баян классы буенча, кызым пианино классы буенча музыка мәктәпләрендә. Инде музыкант буламы, булмамы, ул тора-бара билгеле булыр. Үз талантыгыз балаларыгызга күчкәнме соң? Biraz көчкән, Бераз уйныйлар. biraz oynayırlar. Малай әле менә КГУда укый. Соңгы елларда битбокс белән шөгыльләнә башлады. Ул теге авыз белән барабанны күрсәтү инде. Бер-ике чыгыш ясадык, студенческая весна дип фестиваль бара бит. Шунда бик әйбәт кенә кабул иттеләр безнең номерны. Шәһәр уздык финалга. Шушы номер белән мин баян белән уйныйм. Ул инде авыз белән барабан күрсәтә. Ә кызыгыз нишли? Алия безнең инглиз теле белән шөгыльләнә. Бик уңышлы эшләре бара. Менә ул олимпиадаларда катнашып беренче урыннар алды. Шәһәр буенча да инде. Рөстәм абый, адәм баласы бит инде нәрсәгә генә ирешсә дә, ул беренче чиратта әти-әнидән тора. Менә үз әти-әнигез турында нәрсә әйтерсез? Әти, әни иң мөһиме монда алар безне эшләтеп үстерде. Эшләү үзе бер тәрбияле. Без Самарда тордык үзебезнең үй белән. Анда инде бөтен эшне үзебезгә эшләргә туры килде. Су ташырга, утын кисәргә. Менә шушы бик зур тәрбия булды безгә. Мин әтием дисән дә юк, бу дөньяда китеп барды инде бу дөньялардан. Әниемә рәхмәт әйтәсем килә. Менә ул бит мине музыкага өйрәтте, ул музыка мәктәбенә бирде. Ул миңа иң беренче гармун сатып алды, Тальян гармунны. Бик әниемә рәхмәтлемен. Озын гомер булсын әниемнең. Исәнлек, саулык телим. Рөстәм абыйның ничә гармуны бар ул? Санаганым юк, бик күп бездә гармуннар. 20ләп бардыр. Сезнең өегез алайса гел гармуннан гына торадыр инде. Безнең инде залның яртысы гармуннар белән тулган. Гармуннарны түгел бит әле бездә пианино тора, гитаралар, курайлар, кубыз, домбра бездә бик күп уенчылар. Гармуннардан башка да. Şahrım sayın tirigara, şahrım sayın bağana, bildir yaşayan şırlarla, bildir rahat zamana. Eyde paya paya, eyde var urmanla, urma boylarım alağa, urman sıvır sevağa. Oğlumuzda da bir şiver var, eyde sağlık şurağa. Bizim
басу тақыр басу түлкі тұтық бар болса айрылмайық қосылайық ол да өмір бар болса әйді қойы әйді барайық орман бойлары бабаға орман суы шабаға ауылымызда бір шибер бар әйді салып сыбаға ауылымызда бір шибер бар әйді салып сыбаға 26 ел элек әлегіне консерватория тамамлаган Рөстәм Вәлиевка Илһам Шакировның үзенә уйнау бәхете елмая. Илһам абый кемнән кем булуын бер тыңлауда аера күрәсең. Шуннан бирле Илһам Шакиров бары тик Рөстәм Вәлиев уйнаганда гына җырлый дисәм дә, ялгыш булмас. Мен яшь чакта мине әниләр концертка алып бардылар. Илһам абый концерты булды. Шунда мин гашыйк булган идем баянчыга. Әйтәм, качан булса да мына шушы җырчыга бер генә җыр уйнарга дип. Моны күрәсез, хыялым тормышка ашты. Аллага шөкер, 26 ел инде бергәләп эшлибез. Бергәләп гастрольләргә йөрибез, әле хәзер дә моны эшлибез. Менә уйнаталыян гарымның нәкталыян инде бу. Yaşlıgarım uzmasınla Muğsızlarda bir muğlansın Yürekleri sızlansın Muğsızlarda bir muğlansın Yürekleri sızlansın Buna başka җырчылардан Илһам абый ничек аерылып тора? Ул бик таләпчән. Шул ук мына концертмейстерларга, әйтик, баянчыларга. Кайбер җырчылар әйтә, ярый инде миңа уйна моны шулай. Үзең ничек теләсең шулай уйна. Илһам абый һәрбер җырга аккомпанементны үзе ясый ул. Әйтә, монда шул ук ромашкалар. Ул әйтә, уйнарга кирәк тик ромашкалар тибрәлеп торсыннар теге. Шундыйрак аккомпанемент ясарга кирәк дип. Шул күз алдына килсен ягъни. Аннары төрле октаваларда уйнарга әйтик, индирәк җыр характерына туры килә инде. Шулай дип инде. Үзе ясый һәрбер җырга әйтә, ничегрәк уйнарга. Ярый әле капрезни дип бурлап китмисең. Юк. Yıldızım yüreğimde saklap yırtam min Ayrılışu tüne ilmesin Güzel kavşu tamın hütem min Yıl yazılar tik başlandığına Elgüne yeşillik idi kır Eytir süzler ele eytilmegen Yırlanmagan ele üzülümüzür Рөстәм абый, сез бит әле җырлар да язасыз. Менә Әлфия Павзалова, Агымсулу, Зөфәр Хәйретдиновның башка ягына кайгыларга салма әле. Килсин Әлфис Киямовның Фәридә Алсуның бәхет өчен күп кирәкми. Үзегезгә иң ошаганнары кайсысы? Менә ошаганнар аның башкарудан тора. Шул Агымсу җырын күп кенә җырчылар җырлап карадылар. Моны иншләптер Әлфия апа шул хәтле кирәктән җырлый ул җырны. Анардан да яхшырак кимдә әле башкармады. Рөстәм абыйның шундый җыры бар, бәхет өчен күп кирәкми дигән. Сезгә бәхет өчен күп кирәкме? Бәхет өчен уйласаң күп кирәк ул. Иң беренче сәламәтлек кирәк. Үзеңнең сәламәтлегең, балаларыңның, иреңнең, якыннарыңның, туганнарның сәламәтлеге кирәк. Балаларыңның акыллы, тәвфиклы булуы кирәк. Ирең белән бер-береңнең арасында мөнәсәбәтләр яхшы булуы кирәк. Үзеңә ошаган эшең булуы кирәк. Торырга фатирың кирәк. Шулар барсы да бергә җыелса, шул бәхетне тәшкил итә торгандыр инде. Менә яз сезгә тәэсир итәме? Яз әлбәттә тәэсир итә. Яз көне бит инде бөтен табигать уяна.
Яфраклар чыга башлый, кышлар сайрый башлый, грәләвекләр ага, күңел күтәрелеп китә. Мен кешегә күп кирәк. Менә күрәсез, яз җитте. Күрәсез, Аллага шөкер, сугышлар юк. Аллага шөкер, балалар бар, яраткан хатыным бар, әнием Самарда яши. Шул бәхет дип саныйм. Рөстәм абый, сезнең кәефегезне ничек төшереп була? Алай булмый. Мин бөтен менә үземә максат куям, барсында ирешәм, Аллага шөкер. Закманда, еллар узаманда, ничек әйтәм, добиваться итәм. Менә шушы гармонда күрәсез, 9 ел киттем мин шушы гармонда. Аны башта бер мастер ясый башлады. Аннары үлеп китте. Аның шәкерте, гармон устазы Айрат ясады. Минем конструкция буенча инде бу. Бу тальянда инде 5 гармон керә. Монда кичкенә гармонда бар, баян тавышы да бар, аккордеон тавышы да бар, тальян тавышы да. Сез аны хәзер уйнап күрсәтә аласызмы? Менә монда күрәсез, колоколларны сез күрмисез, алман монда бар. Менә әйтик, моны шушы кнопкаларга куйдык без аны. Тальян тавышы әйтик. Моны регистрларын тартабыз да, монда уже башка тавышы. Монда әйтик, тагын тартабыз, монда кичкенә гармон тавышы чыга хәзер. Слаяннар әйтик, мына шулай эшлибез дә, мына китә фагот. Әйтик, мына барсында тәртәбез, мында чиста тальян тавышы була. Шундый катлаулы гармонны ничек уйлап чыгаралдыгыз? Моның конструкциясы миңа төшемә керде. Озак кына уйлап йөргәч, мына төшемдә килде, чыкты мына шушының конструкциясы. Мәтәм бу тальянга хромкаларның баслары, алар миңа хромка баслары да керә. Тальянның керә, колоколлар керә да. Әтик регистрлар монда керә. Әле монда тагын итальян систем буенча куелган микрофоннар. Монда уң кулны кичәйтергә була, бусы сул кулны. Радио системаның ишендә кабызасың да, шнурсыз сәхнә буйлап, залга төшеп йөрергә була. Анысы да. Көз бу мин атадым, бу супер тальян дип. Рөстәм абый, чыннан да супер булган бу. Шушы гармон күп кенә еллар буе шатландырсын халыкны. Рөстәм абый, менә сезне 2 ел элек Минута славы дигән тапшыруда күрсәттеләр. Анда сезне троллейбус йөртүче буларак әйттеләр, ләкин без беләбез, сезнең бер кайчан да троллейбус йөрткәнегез юк. Ничек булды бу? Сөйләп китегез әле менә шул хакта. Бу бит телевизион шоу дип атала беренче каналда. Дөресенчә әйткәндә, бу всероссийский конкурс народных талантов. Вот, монда кастинг үткәрделәр дә Казанда, 90 кеше катнашты, шуннан 2-3 номер алдылар, Мәскәүгә чакырдылар, шунда яздырдылар, гармоннар белән. Анда һәрбер участникка бирелә шоу булсын өчен сюжет. Аны Мәскәүдә яздыралар. Мәскәүгә баргач, моны Останкинда конкурс узасың, записка инде. Шунда икенче көне барып яздыралар. Анда әйтик, кемдер повар, кемдер библиотекарь, кемдер укытучы булганда, кем сатучы. Ә минем режиссура буенча миңа чыкты троллейбус йөртүче. Минем сюжетта. Мин шаккаттым монарга. Мин үзем булай яратам, машина йөртергә инде. Мин инде автобуста йөрткән бар, Себергә барган бар, 3 мәртәбә. Категория автобус бар. Мәтәм әдәгез
автобус ясагыз яки таксист, ул әтә безнең тапшыруда алар булды инде, таксистлар, автобуслар булды ди, безнең троллейбус булмады ди. Шуңа күрә миңа шул сюжет туры килде инде. Барып яздырдылар ВДНХ-да, анда кешеләре бар, бөтен деполарга түлиләр, троллейбусга утырталар мине, тегеләрнең водителе үзе йөртә ул троллейбусны. То есть шоу ясыйлар инде. Шуңа күрә шул 2 еллык сюжет күрсәтеп алдылар да троллейбуста мине. Шуннан инде троллейбус йөртүчесе булып алдым 15 секунд. Итак, дорогие друзья, Рустем коллекционирует гармонии. В его коллекции их уже целых 27. Самая раритетная среди них 40-го года. А самая маленькая гармонь размером всего со спичечный коробок. Как говорит сам Рустем, к нам он приехал показать, что гармонь любого размера и возраста может издавать чарующие звуки. Рустем Валеев, город Казань. Спасибо. Рустам бай, сез бит әле пародияларда күрсәтәсез. Безгә дә бүген берәрсе булып күрсәтегез әле. Пародияларны күрсәткәч, үземнең чыгышны Горбачев белән бетердем. Ну что, товарищ, давайте понимаете, с вами поговорим немного о политике. И тебе, Лейля, спасибо, что меня пригласила на свою программу. Адам белян Хава. Я правильно говорю? Что? Думаю, что все будет у вас якши. Спасибо, пожалуйста, продолжай. Галиапа Кафиатульгина Блайстрем Жерлейде. Сез Рустам абыйга ярып гастрольләргә чыгасызмы соң? Юк, гастрольгә чыкканым юк аның белән. Ул бит аның эше бит инде, кеше хатын кыз бит инде, иренең эшенә ярып йөрми шулай бит инде. Мен эш итеп карыйм. Шуңа гастрольләргә ярып чыкканым юк. Ә ул гастрольләргә киткәч борчылып торасызмы? Ну, борчылам инде, исән-сау чыгып киткәндә инде үземнән генә исән-сау әйләнеп кайтсын иде дип теләкләп калам инде. Борчылдыра инде. Ну, үзен үзе карый торган, ул бер җирдә дә югалып калмый ул. Әйе, анысы бар. Аның өчен артык борчылырга кирәкми. Рустам абый, ничек уйлыйсыз? Сәхнә кешесе өчен гаилә кирәкме икән? Кирәк, гаилә. Бөтен кешегә кирәк ул, гаилә. Гаилә ул бит кешегә көч бирә. Яшәргә, эшләргә. Ул бит концерт 2 сәгать була, бөтен вакыт бит гаиләдә уза. Бөтен кайтып сөйлисең, хатыныңа, балаларың белән шунда шөгыльләнәсең, үзләренә ярдәм итәсең. Ул көч бирә кешегә, гаилә. Ислам, син әтиеңнең кайсы сыйфатын үзеңә күчүен теләр идең? Менә әти ул бер әйбердән дә трагедия ясамый, ул борчылып йөрми, ул һәр әйбергә ул елмаеп карый, һәм мин шул сыйфатны үземә дә күчүен теләр идем. Дөньяга елмаеп карасаң, дөнья да сиңа елмаеп карар. Әйе, шулай. Ислам, әти-әниеңә нинди теләгең бар? Алар минем өчен һәрвакыт үрнәк гаилә. Алар һәрвакыт бергә булсыннар, тормышны, дөньяны яратып яшәсеннәр. Безгә хатын белән озак кына бергәләп яшәргә насыйп булсын, балаларның шатлыгын күрергә булсын, аныклар күрергә булсын, киләчәктә. Тормыш бик матур. Күрәсез, матур вакытлар, бөтен әйбер бар, Аллага шөкер. Шулай бит, хатын. Шулай, Рөстәмгә иҗат уңышлары телибез менә, гаиләсе исеменнән. Без аның уңышларын күреп шатланабыз, сөенәбез, горурланабыз без Рөстәм белән.
Сәхнәдә Рөстәм Галиев, күктә кояш, күңелләрдә мәхәббәт елмая. Яз кояшы иң салкын йөрәкләрне дә эретсен иде.